ашларны біз үзебез әзерләнәбез цымга. Элек-электән килгән, каждый ел пешеренәм. Башка көндәрдә дә мин пешереп торам. Капкыр тирәзә. Миңа кичкенә вакытта аннам әйткән, что үлкләрнең ашы ул. Үлкләрнең ашы. Ниме Кырбаштан килсәләр, кешене күмеп килгәндә өстәлгә салатлар. Ир кешегә ашагалы ярамый, капытта. Миңа кадыннарга гына ашагалы. Ни өчен аны әйтә алмыйм. Әлеге вакытларда мен инде 80 яшькә җиттем. Мин үземне беләм инде без яшьләр йомыртка сугыштырабыз. Иртән торып инәләрбез безгә әзерләп йомырткалар бешереп өстәлебезгә куядылар. Һәр бер өйдә булады.